Кичке 7-нче ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кич, хәзер булачак темалар турында. Яшрын сөйләшү. Наши политические оппоненты в США, в странах НАТО пытаются влиять на страны Содружества. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге разведкачылары Казанда нәрсә хакында сөйләште. Тулырак Айза Шаймардан. Турбалар киселгән, өметләр өзелгән. Bütün dom kıta nişan gitmesin. Республиканың 18 йортында капиталь ремонт эшләре төгәлләнмәгән. Аларга җылыны кайчан бирерләр? Бу хакта Рәмзилә Гафәтуллина. Каты салкыннар башланганчы Татарстан басуларында уңыш җыелып бетерме? Бәкшишта чыгып бәрәңге сәйбәт. Җавапларны Арча басуларында Руслан студияны эзләде. Татарстанда Иделнең пычрануын 3 тапкырга киметергә җыйналар. После первичной очистки вода поступает в аэротены. Моны ни рәвешле башкарачаклар? Су чистарту курылмаларының берсендә Рания Абдрахманова булып кайтты. Шетелдә йөртүчесе сышкычлар җибәреп заводларны террорчылар шартлата башлаган заманда аларга каршы ничек көрәшергә? Бу хакта һәм башка бик күп мөһим мәсьәләләр турында сөйләшергә бүгін Казанга бәйсез дәүләт бердәмлеге илләренең разведка хезмәте башлыклары җыелды. Проблема ике яктан да, Шәрыктан да, Мәгъриптән да яный диләр. Бер якта НАТО дәүләтләре, икенчедә террорчылык. Бу картада Татарстанның урыны кайда? Айза Шаймарданов тулырак. Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләренең разведка башлыклары Казанның Җиңү паркында мәңгелек утка чәчәк салды. Монда Россиянең тышкы разведка хезмәте җитәкчесе Сергей Нарышкин, премьер Алексей Песошин, шулай Армәнстан, Азәрбайҗан һәм башка ил вәкилләре әлеге илләрнең һәммәсе Бөек Ватан сугышына үз өлешен керткән. Под сомнение ставится понятие культурного и государственного суверенитета. 7 дистә ел элек фашизм төп бәла булса, бүген башка проблема. Халыкара киңәшмәне ачып җибәргән Сергей Нарышкин бүген Көнбатышның БДБ илләрендәге эчке сәяси тормышына тыкшынуы һәм террорчылык борчый. Наши политические оппоненты в США. Америка Кушма Штатлары, НАТО дәүләтләре БДБ илләрендә безнең гомум кешелек кыйммәтләрен юк итеп, Көнбатыш либераль идеяләрне такмакчы. Алар бездәге дәүләт институтларына тискәре мөнәсәбәт булдырмакчы, халык фикеренә йогынты язамакчылар. Киңәшмәдә бәйсез дәүләтләр бердәмлегенә караган барлыгы 8 ил катнаша һәм аларның күпчелеге табигый ки Үзәк Азия дәүләтләре һәм аларны борчыган төп проблема ул да булса халыкара террорчылык мәсьәләсе. Чөнки Татарстанга аларның да йогынтысы бар. Үзәк Азия дәүләтләренә үтеп кергән шит ят дини агымнар иртәме соңмы Татарстанга да килүе ихтимал. Бүген киңәшмәдә Татарстандагы вазгыять турында да сүз барды. Рөстәм Миннеханов сүзләренчә шит ят агымнарга каршы туру мөһим. Проникновение республик чуждых радикальных идеологических течений. Отдельные проявления религиозного экстремизма имели место также в нашем регионе. Информационные ресурсы, финансируемые из-за рубежа, стремятся дестабилизировать внутриполитическую обстановку, подогреть протестные настроения, разжечь религиозные межнациональные рознь. Шул рәвешле проблема Мәгъриптән дә, Шәрыктан да яный. Отдельные известные нам страны. Кайбер дәүләтләр көч диктаты сәясәте алып баруын дәвам итә. Космоска корал кертергә тырыша, шулай ук БДБ илләре янында НАТО хәрби инфраструктураны көчәйтә. Террористлык куркынычы хәзер Сүрия ягыннан БДБ илләренең көньяк өлешенә күчә. Тагын бер мәсьәлә, Сугуд Гарәбстанындагы вакыйгалар. Сентябрь уртасында 15 пилотсыз очкыч нефтьне читкә чыгару заводына һөҗүм итә. Недавние события в Саудовской Аравии наглядно показывают, что высокотехнологичные угрозы, которые ранее не воспринимались как реальные, выдвигаются на первый план. Наша позиция по этому вопросу. Безнең позиция объектив анализ ясарга кирәк. Теге бу дәүләт хәрәкәт эшләгән дип әйтергә генә ярамый. Киңәшмәнең төбелеше ябык ишекләр артында узды, аңлашыла. Дәүләт серләре тышка чыгарга тиеш түгел, ахырдан исә хезмәттәшлек турында меморандумга имза куйдылар. Айза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Республикада һава торышы үзгәрә. Синоптиклар бүген төнгә һаваның 1 градус булуы турында хәбәр итә. Туфракта -3 градуска кадәр кырау көтелә. Гомумән бу атна башына фараз, күңелне җылытырлык түгел, көчле җил, яңгыр урыны белән юеш кар да көтелә. Юлда бозлавык та булуы мөмкин. Юл инспекторлары машина йөртүчеләргә уяулыкны арттырган ди. Кагыйдәләрне үтәргә, тизлекне арттырмаска, хәрәкәт вакытында машиналар арасында тиешле араны сакларга.
Республикада ягу сезонын әзірлік турында бүгін хөкімет йортында сөйлештілер. Штаб отырышы премьер-министрінің бірінші орынбасары Рөстәм Нигъматуллин рәислігінде өтті. 27 районда жылы жіберген нәринде исемлікті әгерже, Ознақай, Ақсубай, Әлмәт, Опас, Арша, Әтне, Баулы, Буа, Юғарысан, Биіктау һәм башқалар. Шалыда тұрақ йортларға да яға башлаганнар, Қозанда ise жылына иртәгедән бирге шандыралар. Рөстәм Нигъматуллин район башлыкларына мәсьәләне шәхси контрольгә алырга куша. Тәкъдим мөрәҗәгатьләрне кайнар линия телефонына шалтыратып хәбәр итәргә мөмкин. Номеры экранда. Тик калган эшкә кар ява, кайбер йортларда капиталь ремонт эшләренең төгәллеген көтеп тормады. Бу табигать тотты да суытты. Бүгенгә республика буенча 18 өйдә төзекләндерү эшләре тәмамланган. Шуларның 2-се Казанда, калганнары Яшелүзән белән Питрәч районында тулырак алдагы материалда. Фрунзе урамындагы 7-нче йорт бу. Ут кыйммәт булса да сәламәтлегем кадерлерәк ди Галимҗан абый. Шуңа да көне-төне җылыткыч эшләтә. Фатирда әлегә җылы түгел турбасы да юк. Аны әле бүген генә эшчеләр кисеп китте. Ә җаннар җылы көтә. Жыланы бөтен дом көтә. Бөтен дом көтә, ничек көтмәсен. 13-нче катта яшәүче Валентина әбинең дә турбасы киселгән, өмете үзелгән. Ялгарга килмәсләрме дип аяк тавышы ишетелгән саен ишек ачып карый, әмма аңа бүген дә кермәделәр. Монда яшәүчеләр сүзенә караганда ремонт 2 атна элек башланган. Ремонт эшләрен бәлки тизрәк тә төгәлләрләр иде, фатирларга эләгүе читенрәк. Килеп тә өйләрендә тота алмагач, андыйларга идарәче компания белдерү язып калдырган, шушы 1-2 көндә өйдә булуларын үтенеп. Хәер, өйдә булганнар да ишек ачмый, сәбәбен башбаштаклык дип аңлаттылар. Руководителей нет. Никто не смотрит, чего они делают, как они делают. Это полнейшее безобразие. Булай барса ремонтны яңа елга кадәр дә бетерә алмаслар дип хафалана халык. Шуңа да кайберләре эшләрне язга күчерүне сорый. У многих же дети, старики, уже холодно. Җылыны кайчан бирерләр? Сорауга без дә җавап таба алмадык. Белдерүдә күрсәтелгән номер буенча шалтыраткач, җаваплы затлар 40 минут эчендә килергә вәгъдә иткән иде. Әмма шуннан соң телефонны алучы булмады. Объявление не повесили, что начался ремонт. Мы жили в саду, я даже не знала. Сафиуллин урамындагы 6-нчы йортның 2-нче корпусында да шундый хәл. Монда ремонт турында зур гына белдерү элеп куйганнар куюын. Әмма эш кайчан башланып, кайчан төгәлләнәчәк, бер Ходай гына белә. Ну, долго идет очень. Бик озак эшлиләр. Турбаларны гына да 5 көн алыштырдылар. Әле сантехникага тотынмаганда. Салкыннан интеккән халыкка җылы хәбәр. Тагын 2 көннән турбаларга эссе килә башларга тиеш. Среду 25 числа планируют. Җылылык системасын тикшерү 25 сентябрьгә билгеләнгән. Бар да әйбәт булса, җылы бирә башлыйбыз. Шалыда да җылыны 25-на кадәр бирергә ышандыралар. Кайбер йортларда фасад яңарту кебек эшләр калса да, турбалар буенча сорау юк. Капиталь ремонт төгәлләнмәгән йортлар республика буенча 18-гә җыела. Алар Казан, Яшелүзән һәм Питрәч районнарында. 30.09 поставим задачу, чтобы эти работы были завершены. Эшләрне 30 сентябрьгә кадәр төгәлләү һәм аларга җылы җибәрү бурычы куелды. Калган эшкә кар ява ди халык. Шулай булды да. Рәмзилә Гафиятуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Ярты Казанның 30 сәгатькә сусыз калуы җитди сынау, без аңа әзерләнәбез дип белдерде бүгін Казан мэры Илсур Метшин. Суны инде бу җомгада кичке 10-да өзәчәкләр. Бу башкаланың авиатөзелеш, Яңа Савин, Киров һәм Мәскәү районнарындагы 2000-гә якын күп фатирлы, 10 меңнән артык шәхси йорт, 800-дән артык социаль объектка кагыла. Узган атнада Иделдән су алу җайламасындагы турбада белгечләр зур ярык булуын ачыклый. Төзәтмәсәләр, авария булу ихтимал. Ремонт якшәмбе төгәлләнергә тиеш. Включение воды на 30 часов. Ремонтка ныклап әзерләнергә кирәк. Йортлар һәм социаль учреждениеләргә суны вакытында алып килергә, халыкка хәбәр итәргә. Гадәттә мондый эшкә 3 көн китә. 30 сәгатькә кадәр кыскартылачак. Бу сыйфатка зыян китермәскә тиеш. Төбәкара маршрутлар буенча самолет белән пассажир ташу чыгымнарын тулысынча төбәкләрнең үзләренә капларга тәкъдим ителә. Бу хакта Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Иделгә агучы юынтык су күләме тагын 5 елдан 3 тапкырга кимәячәк. Су чистартучы корылмаларны төзү һәм төзекләндерү өчен быел республикага 2 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Эшләр республиканың Иделне чистарту һәм Россиянең экология проекты нигезендә башкарыла. Тәтештә зур эш башланган инде, аның беренче нәтиҗәләрен Рания Абдрахманова да күреп кайтты. После первичной очистки вода поступает в аэротены.
Шәһәр авыллардан җыелган пычрак суны механик рәвештә чистартканнан соң ул шушында килеп эләгән. Аны быел цикләндерәләр. Был воспроизведен навес. Борынның өстен яптылар, өстәмә аэрация тәлинкәләре урнаштырылды, киртәләр, насос, суырткычлар куйдык. Этой системой мы работали раньше. Хәзер монысы бары тик җәен генә эшлим, кышка яңартылганына күчәчәкләр. Вода аэрируется. Монда микроорганизмнар судагы пычрак мәддәләренә ашый, һәм чистасы менә монда агып чыга. Эшкәртелгәннән соң суның ләмле эләше менә шушы ләм күлләренә агызыла. Әмма монда ул җирдә шуңа күрә экологиягә зыяны бар. Ә менә янәшәдә генә яңа ләм картасы барлыкка килгән. Ул тулысынча бетоннан, димәк экологиягә да зыяны юк дигән сүз. Цикләндерелгән кырылма суның сыйфатын тагын да арттырачак. Тулысынча эшкәртелгән су менә бу Ерганак аша Үләмә елгасына ага. Һәм аның чисталыгын без хәзер үзебез тикшереп караячакбыз. Тутырдык. Күргәнегезчә, су үтә күренмәле һәм карап торышка чыннан да чип-чиста. Татарстанда дәүләт программалары буенча газлаштыру фонды 37 чистарту кырылмасында капиталь ремонт башкарган. Дөнья бит алга бара, хәзергә кадәр әле 70-нче елларда төзелгән чистарту кырылмалары эшләп торды. Хәзер инде яңа материаллар кулланабыз. Ул материаллар күгәрдән бирешмәй. Эш Иделне сәламәтләндерү һәм экология ил күләм проекты буенча башкарыла. Аның ярдәмендә 2024 елга Иделгә агучы юынтык сулар күләмен 3 тапкырга киметергә җыеналар. На сегодняшний день Бүген 6 объектны төзекләндерәбез. Казан, Алексеевск, Зәй, Алабуга, Әгерҗедә әйтик бер Тәтеш районында гына Иделгә агучы пычрак су күләме елына 450 мең куб метрга кимергә мөмкин. Монда чистарту кырылмаларын төзү бер эш, аны куллана белергә кирәк дип белгечләр. Бүген кадрлар җитмәү проблемасы бар. Хәзер лаборант, операторлар әзерлиләр. Тәтештән Рания Абдрахманова, Наталья Мезина, Марат Зайдуллин, Ринат Сафин. Яңа гасыр каналы. Татарстанда көннәре кинәт суыту белән басуларда яшелчә җыюны тизләттеләр. Әлегә анда уңышның нибары 48% гына алынган. Бәрәңге, чөгендер, кишер, кәбестә аларны хәзер 43 районда да казып сакларга кертәләр. Әлегә бу эш Алабуга, Лениногорск, Тәтеш районнарында сүлпән бара, Биектау, Минзәлә, Тукай районнары алдынгылар рәтендә. Арчалылар алтын урталыкны бирми, эш ничек оештырылганын арча басуларында Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Хезмәтчәннәре бүген иртәнге 6-дан басуда үләннәрдә кырау китмәгән, алар инде бәрәңге җыя. Ул монда гектарыннан 400-500 центнер чыга, җыеп кына бетер. Үземнең артта минем 2 җегет инде, алар субханалла бәкчиштә чыга, бәрәңге сәйбәт. Но шоферлар инде алар тагы икәү җитеп баралар, Аллага шөкер. Винетта, Боус, Рокка, бу арча кырларында утырткан бәрәңге сортлары быел хәтта Колорадо коңгысы да булмаган. Бик әйбәт уңыш. Бүтән елга караганда әйбәт. 3нче елларда байык булмаган иде. Ишермәсен генә инде главный. Районда бу ел 1400 гектарда майданда бәрәңге утыртылды. 600 гектарга якында яшелчәләр утыртылды. Бу елны уңышлар сөендерелек. Ни өчен дигәндә елда бик әйбәт туры килде. Һава торышы -5 градуска кадәр төшмәгәндә бәрәңге җирдә өшеми, көннәр артык жылытырга охшамаган, шуңа да яңгыр яумаганда һәр минут кадерле. Бетер алабыз, Алла берсә, безнең бер 25 гектар майдан калып бара инде безнең. Барысы 50 гектары без быел утырттык. Көнгә 4-5 гектар алып бара инде комбайн. Республикада утыртылган бәрәңгенең яртысы диярлек алынган. Гектарыннан уртача 282 центнер уңыш чыга. Әлегә бу эш Алабуга, Лениногорск, Тәтеш районнарында сүлпән бара, әмма Биектау, Минзәлә, Тукай районнары алдынгылар рәтендә. Басулардагы бәрәңгенең 3 төрле сорты да нәкъ шушында кайтарыла, аны махсус капшыкларга тутыралар. Шуннан соң ул ярминкәләргә азатыла, ә киләсе ел өчен 200 тонна бәрәңге орлыкка калдырыла. Арча районыннан Руслан Хөснетдинов, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз салдагы минутларда. Түбәс үтеп судка барып җитәләр. Обликны үзгәртергә ярамый торган сүзне без ишеттек соңарак. Тарихи биналарны үзгәртүчеләр белән ничек көрәшәләр? Гөлназ Сәйфетдинова шул хакта. Биеккә. Татарстан хәбәрләре журналистлары яңа үрләр яулый. Җирдән 15 метр биеклеккә Фәйрүзә Мәҗитова да менде. Бүген Рөстәм Миңнеханов Ромекс Кубань оешмасы генераль директоры Алексей Прокопенко белән очрашты. Алар яшел үзән белән Алабугада күпләп сату үзәкләрен төзү хакында фикер алышты. Бу оешма инвестицияләр төзелеш һәм идарә итү өлкәсендә коммерцияле һәм торак йортларга кагылышлы проектлар белән шөгыльләнә.
Бүген премьер Алексей Песошин Түркия Республикасындагы муниципалитетлар берлеге делегациясы белән очрашты. Ул белдергәнчә, Татарстан муниципаль берәмлекләре Төркия шәһәрләре белән туганнарча элемтәдә тора. Ярты ел эчендә сәүдә әйләнеше 260 миллион долларны тәшкил итә. Түбәне сүтеп, 3нче кат ясап куялар. Милек хуҗаларына бу тырышлыклары судка алып барып җиткерә. Эш шунда башкаларның Мөштәри һәм Батурин урамнарындагы бу йортлар тарихи объект санала. Аларны үз белдеге белән беркемдәген үзгәртергә тиеш түгел. Оста куллы милекчеләргә карата мәхкәмә нинди карар чыгарган? Бу хакта Гөлназ Сайфетдинова. Казанның Мөштәри урамы архитектура һәм тарихи һәйкәлләре күп булу белән аерылып тора. Бәхәсле объектларның берсе дә нәкъ шушында урнашкан. Менә ул 1883 елда төзелгән. 2017 елдан шәһәр төзелешендә тарихи кыйммәткә ия объект. Элек монда Корнеевның икмәк кибете булган, хәзер торак йорт. Беренче рәвеше шушындый. Хәзер Бизәкле түбәнең бер кырые гына калган. Аны сүтеп 3нче кат ясаганнар. Сотрудниками комитета тикшерү үткәрдек. Аның буенча акт төзелде. Тарихи объектта башкарылган эшләр нәтиҗәсендә нинди зыян килә, анда барысы да язылган. Тикшерүгә халыктан алынган хәбәрләр сәбәп була. Эш инде эшләнгән булса да, күпләр битараф түгел икән. Дөрес фикерләр төрле. Хәзер бит бөтенләй башкача төзиләр. Элекке кебек матур бизәкләр юк. Шушы тарихның бер өлешен булса да саклап калырга иде. Бу коммуналь торак иде. Хәзерге хуҗасы барысын сатып алып тәртипкә китерә. Җимерелми, тышкы ягыда әллә ни үзгәрми, тәртиптә тота бит. Бу факт буенча эш судка барып җитә. Карар әле үз көченә кермәсә дә инде билгеле. Җавап тотучы як бинаны элеккеге халәтенә кайтарырга тиеш. 3нче катны сүтеп, тарихи түбәне дә архитектур бизәкләрендә торгызырга. Милекченең бу мәсьәләгә карата фикерен ишетә алмадык. Ишекне ачмады, телефон аша да җавабы кыска булды. Монысы инде Батурин урамындагы 12нче йорт. Монда да шундый ук хәл кабатлана. Беренче катында кафе, икенчедә яшиләр, өченчегә чорма. Милек хуҗалары аны бераз биек итеп үзгәрттек диләр. Разрешение без алырга тиеш түгел идек. Шул обликны үзгәртергә ярамый торган сүзне без ишеттек соңарак. Суд карары белән килешмиләр. Без штрафта түләргә исәбебез юк, сүтәргә, без көрәшергә җыенабыз. Те вещи, которые происходили на Батурина, Батурин белән Мөштәри урамындагы биналардагы хәлгә килгәндә, тарихи биналарның йөзе үзгәртелгән. Алай булырга тиеш түгел. Чаралар күрдек, әлбәттә милекчеләр изат түгел, судлашалар, мәхкәмә карарына шикаят белән чыгалар. Әмма закон бер. Хәзер башкалада шундый 431 бина санала, үзгәртү генә түгел, аларга хәтта кондиционер эләргә ярамый. Гөлназ Сайфетдинова, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Тирәсен шүпшәр баскан, шабылмаган үлән арасыннан койма да күренмәй. Бүгенмәдә узып баручылар Георгий Жуков һәйкәлен әнә шундый хәлдә күреп ала. 4 тапкыр Советлар Союзы герое исеме мәңгеләштерелгән урын булай да булырга тиеш түгел дип алар безнең редакциягә хәбәр итте. Җирле хакимияткә дә җиткергәннәр. Җәй буена онытылган һәйкәл көзнең бер көнендә безнең төшерү төркеме килер алдыннан ничек үзгәрүен Фирүзә Хәмидуллина күреп кайтты. Оста бөтен кеше гәүдәсезлек бурьян үсәдри. Рәзинә Валиева Бөгелмәгә Чаллыдан ял итәргә килгән була. Бу урынны очраклы гына күреп алдык ди. Кеше биеклегендәге чүп үлән ташландык урынның һәйкәл икәнен башта аңламый да ул. Биек үләндәй гел шаккаттык без бөтенебез дә менә санаторийдан монда килеп йөрибез без. Шундый биек кеше шулай итеп ташландык памятник булган. Үзе генә булмый ул, апалар тирә-юньне күреп шакката. Нисәптер Бөгелмәдә бигрәк пычрак. Монда җир себерүче дә юк буга инде. 4 тапкыр Советлар Союзы герой исеме алган Георгий Жуковка бу һәйкәлне 15 ел элек ачкан булалар. Сугышта үткән, катнашкан. Бөтен җирдә. Әзрәк битергә кирәк бу шапшаклыкны. Чәчәкләр утыртып. Җирле халык сүзләренчә, шу бүләннәре менә шушы фонарьларга кадәр үскән була һәм биредә өмәләрне җәй буена бер тапкыр да уздырмыйлар. Һәм шуның өчен күпләр биредә Георгий Жуков һәйкәле торуын аңламыйча да узып китә торган була. Без килгәндә биредә техника эшли иде инде. Ярты сәгать эчендә бөтен чүпне чыгарып, үләннәрне чабып алганнар. Скосили траву. Үләннәрне дә чаптык, җиргә җәелгән ташны чистарттык, чүпләрен түктек. Ни өчен танылган маршал һәйкәле шундый хәлдә кала? Әнә бит шәһәрдәге башка сыннар каралган һәм чистартылган. Узып барышлый без Бөгелмә үзәгендәге Ярослав Гашикка куелган һәйкәлгә тукталдык. Каждый день убираем. Монда көн сайын чистарталар. Тут все время чисто. Шанасызмы, юкмы? Хәтта эткә кайчак газ тукта кидереп куялар әле. Шәһәр үзәген карыйлар, читен юк булып чыгамы? Без башкарма комитетка мөрәҗәгать иттек. Ну, он был не в плачевном состоянии. Шул кадәр ташландык түгел иде ул. Без анда яз көне генә ремонт ясадык. Һәйкәлләрне торак коммуналь оешма карап тора. Бүген алар анда эшләде. Хәзер һәрвакыт контрольдә тотачакбыз. Бөгелмә һәйкәлләр шәһәре, биредә алар 50-дән артык. Киләсе язда һәммәсен төзекләндерәчәкләр. Жуковныкы янына чәчәкләр һәм чәчәк атучы куаклар утыртырга җыеналар. Бөгелмәдән Фирүзә Хәмидуллина, Ирек Вәйбуллин, Яңа Гасыр каналы.
Тілini саклап калу, мәдәниятны үстерү, төрле төбәкләрдә яшәсәләр дә, аларны уртак проблемалар берләштерә. Башкалада 6-нчы Төркия яшьләре фестивале уза. Быел 22 оешмадан 50 делегат җыелды. Алар киң кырлы мәдәни чараларда, түгәрәк өстәлләрдә, фикер алышуларда катнаша. Моннан тыш, кунакларны Казанның истәлекле урыннарына һәм Болгарга сәяхәтләр көтә. Әлеге чара яшьләргә үз проектларын яклау мөмкинлеген дә бирә. Фестивальдә катнашкан проектларның күбесе грант тотып, үз эшчәнлеген алып барады оештыручылар. Сәламәт тормыш айқанлы бұл проекттарды кеңейтергә тырышабыз. Һәм дә Төркия халыкларының кимәлендә үсештерергә теләк бар. Фестивальның төп темасы да булса яшьләр үзләре эшли торган төрле проектлар, яшьләр өчен тел саклау буенча төрле саклап калу һәм үстерү мәсьәләсенә багышланган. Әйләнә-тирә мөхитне үзгәртү буенча яшьләр үз проектларын тәкъдим итә. Казанда шәһәрләр дип аталган Бөтен Россия урбанистлары ярышы бар. Анда илнең 17 төбәгеннән 30 яшь архитектор катнаша. Алар бер атна эчендә Татарстандагы 7 яшьләр үзәге бинасының проектын эшләргә тиеш. Төп игътибар ял һәм эш урыннарына бирелә. Җиңеп чыккан проектны республика программасы нигезендә тормышка ашырачаклар. Ул 2020 елдан да соңга калмас дип ышандыра оештыручылар. Казанда күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче һәм ата-ана тәрбиясеннән мәхрүм калган яшүсмерләр өчен батырлык көне узды. Урицкий паркында малайлар йөгерде, баскетбол, футбол, шахмат уйнады, җәядән аттылар. Монда шулай актерлык осталыгы, блогерлык, Калашников автоматын җыю һәм сүтү буенча ярышларда катнаштылар. Иң яхшы команда лазертаг хәрби спорт уенында көч сынашу мөмкинлегенә ия булды. Отсутствие мужского примера. Балаларны тәрбияләүгә ир-атның катнашмавы бик зур проблема. Әлеге чара ярдәмендә аларны зур тормышка әзерлибез. Малай чакта үзеңне ничек тотарга һәм үскәч чын ир-ат нинди булырга тиешлеген махсус күнегүләр ярдәмендә өйрәтергә тырышабыз. Аваларда очкан кышлар кебек, бу юллар безнең редакция журналистларына атап язылган диярсең, бу якшәмбе Татарстан хәбәрләре һәм Новости Татарстана тапшырулары командасы Казанның иң биек асылмалы паркында булды. Ул Аккыш күле буенда урнашкан һәм монда 18 метр биеклектә ял итәргә мөмкин. Второй. Третий. Үч командага бүленеп, яшел зәңгәр сарылар Татарстандагы иң югары асылмалы паркны кылыштырга исәпли. Ул Аккыш күле янындагы Паутина Пәрәвез экстремаль ял үзәге. Иң башта командалар капитанны сайлый. Ребята, это физика, понимаете? Это опора, спина. Так, менә шулай киябез хәзер, әзерләнәбез, беренче тапкыр агачка менәбез. 5-10-18 метр биеклеккә күтәрелер алдыннан куркынычсызлык кагыйдәләренә төшенү мөһим. На поясе у каждого из вас имеется 2 страховки, это один карабин, вот так он выглядит, работает он достаточно просто. Алда биек 90 төрле баулы сукмаклар, тотынгычы да җеп кенә, күз курыкса да аяклар йөри. Быелгы җәй һәм көз безнең журналистлар өчен вакыйгаларга бик бай булды. Без аларны зур бер команда булып эшләп чыктык. Менә шул арганлыкны бүген өстә йөреп, рәхәтләнеп, кычкырып, хис-кичерешләребезне чыгарып, ял итеп кайтабыз. У меня синяя! Һәр командага бирем. Кем күбрәк фишка тапса, шул җиңүче. Аны эзләп, мәгълүмат җыйгандагы кебек, кая да үрмәләргә ризалар. Журналистларның эшләре булай да җиңел түгел, мәгълүмат эзләп аларга көн саен төрле киртәләрне узарга туры килә. Һәм менә мондый аттракционнар тагын да чыгып гына. Мин үземне биеклектән курыкмый торган кеше дип уйлыйм, ләкин менә берсенә басуга бауга тотындым, китеп барды. Бездә менә ихтыяр көчен, үземдә булган бөтен потенциалны кулланырга мөмкинлек бирә. Моның кадәр экстремаль һәм инде шундый югарылыкта оештырылу безнең өчен ул көтелмәгән хәл. Артыңда стена кебек капитаның тормаса, һәм синең төркемдәшләрең тормаса, бернәрсә нәрсә эшләп булмый минемчә. 12-13. Җиңүче командага махсус бүләк тә бар. 1000 газап кичеп менгән биеклектән очып кына төшәсе. Моннан алган хис, уңай кичерешләр яңа үрләргә юл ача. Фәрүзә Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә менә шулар иде, кичке 9-нчы яртыда кабат очрашырбыз. Исәнмесез, бу атнада һава торышы белән сезне мин Иркә таныштырам. Сезне янәшнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа аш бүлмәсе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы, вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267-166. Казан Восстание урамы 23-нче йорт.
Синоптиклар фаразы буенча Скандинавиядан килгән циклон җөмһүриятебезгә салкын һава һәм явым-төшемнәр алып килде. Киләсе тәүлектә җөмһүриятебездә болытлы һава, яңгыр явачак. Шулай ук юеш кар көтелә. Җил көнчыгыштан төньякка күчүчән көчле. Температура көндез. Бөгелмә Азнакай Баулыда 3 градус җылым. Яршалы Түбән-Кама Алабугада 4 градус җылылык. Актаныш Минзәләдә 5 градуска кадәр җылым. Арча Кукмара Балтачта 4 градус. Булгар Буада 6 градуска кадәр. Чистай Мамадыш Нурлат халкын 4 градуска кадәр җылы көтә. Доктор Оз федераль шелтәренең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операциясының кирәге калмый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Здравствуйте. Вы позвонили в банк Нейва. Ваш звонок очень важен для нас. Но важнее то, что мы ценим живое общение со своими клиентами. А по нашим картам честный кэшбэк с понятными условиями и выплаты живыми деньгами. А еще у нас очень хорошие курсы обмена валюты. Заходите, будем рады. Банк Нейва. Люди навстречу людям. Һава торышының иганәчесе җанлы аралашуны хуплаучы Нейва банкы. Сез безгә, без сезгә дебет картасы алып, аңлаешлы шартлар һәм 5% акча белән гадел кэшбэкка ия бул. Башкалабызда болытлы һава, яңгыр, юеш кар явачак, җил төньяктан көчле. Температура көндез 5-7 градус җылым. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 753 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Магнит кыры тыныч түгел, зинһар сәламәтлегегезгә игътибарлы булыгыз. Green Track комплексы ул сау һава белән янәшәдәге елга. Ул Совет районындагы хокук саклау академиясе тукталышына кадәр 5 минут. Ул әзер һәм төзелүче йортлардагы фатирлар белән отышлы бәяләр. Юитага шалтыратыгыз 233-03-03. Ваша семья растет, а квартиры нет? Пора расширяться. Трехкомнатная за 4 миллиона 300 тысяч. ЖК «Грин» от ЮЭТ. 5 минут до остановки Академия правосудия в Советском районе. Телефон 233-03-03.